Кайда син минем сөюем? Сиңа юллар бар микән? Ул юллар бик озын микән? Ул юллар бик тар микән? Сөю бәхет юлы микән? Сөю наз юлы микән? Сөю юлы әллә инде киек каз юлы микән? Киек казлар юлы микән? Ул сөю тулы микән? Сөю безне буйсындыра, без сөю кулы микән? Ничек адашмаска икән? Ул сөю юлларында, ул сөюгә бара җырчы мәхәббәт җырларында. Аның җыры кемнең генә үзәген өзәр икән? Җырчының үзенең җаны ничекләр түзәр икән? Сөю табыла икән ул, җанга кагыла икән. Сөю хисе көтмәгәндә кинәт кабына икән. Шул сөюнең утларында мәңге янасы икән. Җандагы төзәлмәс яра шуның ярасы икән. Монда барсы да буталган, ләззәте, газабы да. Булмыйдыр сөю юлының башы да, азагы да.
canımның yartısı, yaşaysın yüreğim türünde, nur sebep barası yoluma, balkıysın көңілім көгінде. Мен seni ömrüm boyuna ışıqlap barırmın jillerden, üzülse barası yollarım, ururmın men köpürgüllerden. Men seni ömrüm boyuna ışıqlap barırmın jillerden, üzülse barası yollarım, ururmın men köpürgüllerden. Üzülse barası yollarım, ururmın men köpürgüllerden, ururmın men köpürgüllerden. Ассаламу алейкум, сәлем туғандар. Аумағыт қадірлі яқташтарым, здравствуйте, дорогие земляки. Біз қойттық туғандар, біз Уфабызда, біз өзіміздің баш қалабызда, бізні ешқын айтам шошу сөзлеріні бүгінде қалбалдайым, бізні жылшы еткен шәһәрді, Уфа шәһәрінде. Біз шынлапта шотбыз, бақытлыбыз, біз тағын бірге. Біз башлайбыз, қайырлы сағатта болсын. Егілер, поехали. Сәлем туғандар, сәлем Уфа, сәлем Башқұртстан деп айтасы келді. Tağlar ışıp yılğa kişip, şir şigene bararman, mazığa susağın dusalarını kışadım alırman. Mazığa susağın dusalarını kışadım alırman. Şın dostlıqqa girtep tügel, beyik Ural Qaftaular, dostlıqlarını ayıralamay, kin hem tiren yılğalar. Dostlar bolsun her jirde, Qazanda hem Ufada, Samarlarda Şilebide, Meskevde Sarıtauda. Samarlarda Şilebide, Meskevde Sarıtauda. Şın dostlıqqa kirtep tügel, beyik Ural Qaftaular, dostlıqlarını ayıralamay, kin hem tiren yılğalar. Birleştire dostlaştıra, ağidilsin yılğalar. Çırlap qına olsun gönür, çırlap varsın dünyalar. Sılıqны yıllar yollar, motor jırlarını gıtar. Şın dostlıqның çılbırları, yürekler aşağı öter. Şın dostlıqның çılbırları, yürekler aşağı öter. Şın dostlıqqa kirtep tügel, beyik Ural Qaftaular, dostlıqlarını ayıralamay, kin hem tiren yılğalar. Birleştire dostlaştıra, ağidilsin yılğalar. Jırlap
Кутқарсын дөньялар. Рамил Шурагулов, жырның авторы. Тағын бір тапқыр, Рамил достым, рахмет. Шоша жыр үшін Айрат Набиев, Рамил Шурагулов дусларға деп атала бұл жыр, һәм мен ойлаймын, бұл үшірақлы жыр түгіл. Бұл дусларға деп аталған жыр, әлбәтті бірінші ратта залда отырған барлық тамашашыға бағышлана. Мұнда шеткеші жоқтыр дусларым. Мұнда бардық өзі тілеп, біздің ижадны яратып, күзетіп, тұрған, яқын көрген, тілеп келген тамашашыдыр. Сіздің көз алдығызда өтті біздің шушы жырлы өміріміз, жырлы yolыбыз. Шуңа да әрбір программабыз. Қатыргіздедір, яшарға екен яшарға, мәселен, дәруиш yolu. Мың артынан мұңлы саяхатқа да бірге бардық біз. Соңғы тапқыр бірге киноларға түштік. Мұна тағын бір яңа программа. Бүгін енді барысы да башқа шарақ болар. Бүгін сіздің алдығызға башқа түрлі ойдар басып тұра. Бұл программаға әтәргешіне тамашашын сіз бердіңіз деп айтырға бола, чөнки көп кенә теләкләр, көп кенә хатлар, көп кенә фикерләр, көп кенә киңәшләр, тәнкыйтьләр. Барлап чыктык җырларны. Уйлап карасаң, без бик күп мәхәббәт турында җырлаганбыз икән. Һәм шушы үткән юлны, бергә үткән юлны, шушы елларны без мәхәббәт юлы, сөю юлы дип атасак та булыр иде. Һәм без программа шулай дип атадык та. Менә бүгенге программа сөю юлы дип атала. Кадерле дусларым, кадерле якташларым, әйдәгез бүген тагын бер тапкыр сезне чын күңелдән шушы юлга чакырып карыйк әле. Серле дә, ләззәтле дә, катлаулы да, хыялый да сөю юлына. Шагыйрь әйтмешләй, сөю ул төш кенә кебек. Сөю әкият кенә. Сөю хыял кошы гына. Сөю ак ният кенә. Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдәге нәни кышын? Бу дөньядан тойдың әллә? Сайрый җәен кышын? Hey, ни булды сиңа бүген? Әллә синең авазыңны dünya şağı kömən ikən, Мұңнарыңның яқтамы әллә бір кім көрмейін ikən. Hey, не болды сиңа бүгін? Көңілләрің қая тарта, ұшар қиблаң қай тарафта, сені қайда кімнәр генә кабул кылар икән? Боша күрмә, ташлап китмә, инде мине ятим итмә. Әллә соң син үзәгемнең өзелгән бер ылым икән? Нәрсә булды сиңа бүген? Шиклектәге зарлы җырым, бу бит синең дөньяң түгел, җирдә түгел синең юлың. Hey, ни булды сиңа бүген? Хушлашырга иртәле, җырлар көннәр алдары, син бит моңның җырчы кылы. Әйдә җаным җырла әле. Hey, ни булды сиңа бүген? Күңелләрең кая тарта, ұшар кыйблаң кай тарафта,
Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдәге нәни кошым, бу дөньядан туйдың мәллә? Сайрый-сайрый җәем, кышым, ни булды сиңа бүген? Нәрсә булды сиңа бүген? Хатлар көтмә, хаты язалыман, ятлар кулына керер. Минем хаты булып кичләрен, тәрәзәңә ай килер. Күрсәң айның яңа туган, сызлып киткән шакларын, ул булыр минем өзелеп, сине көткән шакларын. Күрсәң айның яңа туган, сызлып киткән шакларын, ул булыр минем өзелеп, сине көткән шакларын. Тәрәзәңә ай караса, уйла миннән кадәр ул. Мин булыр иркәләр, назлар, сине таңга кадәр ул. Күрсәң айның яңа туган, сызлып киткән шакларын, ул булыр минем өзелеп, сине көткән шакларын. Күрсәң айның яңа туган, сызлып киткән шакларын, ул булыр минем өзелеп, сине көткән шакларын. Хатлар көтмә, хаты язалыман, ятлар кулына керер. Минем хаты булып кичләрен, тәрәзәңә ай килер. Күрсәң айның яңа туган, сызлып киткән шакларын,
шақыларым Сені күткен шақыларым Сені күткен шақыларым Тәрізіңе ой қараса Ойла менен хабар Келген майларда, жырлап тоймай тұрғайларда Әсін неге көп ойлайсың Исләрің білін жайлайсың Май айында Айыреккен ат айында Сүзлер аша, ислер таша Сіз мендірек арашта Май айында Айыреккен ат айында Сүзлер аша, ислер таша Сіз мендірек арашта Ашып бара сірлерің, ашмасаң да хислерің, сірлерің миңа керекми. Назарға салсаң йөрәкне. Май айында, айыреккен ат айында. Сүзләр аша, хисләр таша, сіз мендирәк арашта. Айыреккен ат айында Сүзләр аша, хисләр таша Сіз мендирәк арашта Бәхеттім мәні қайлардан Күліп шықтың бұл майларда Әйтсеңе болып қараймын Әлі ой болып қалаймын Май айында Айыреккен ат айында Сүзләр аша, хисләр таша Сіз мендирәк арашта
Ленарбек Мырзин сөзләре һәм музыкасы май айында. Шаттылар бу җырны Себердә, туганнар әле Себердән кайттык без. Шуңа да кайттык туган якларга дип әйтәм Себер киңлекләрендә. Бигрәк тә шушы җырны шаттылар, ныгы шаттылар, кул чаптылар. Теге май ай соңыннан сорыйм да әйтәм, не шуңа матур җырман. Просто май айыннан соң июнь җиткәч отпускка җитә дигән балалар шуңа. Шуны туган якларга кайтабыз ди. Ну мин аңлыйм. Мин дә майны бик яратам, шуңа да бу җыр сезгә шулай ошагач үземә дә бик күңелле булды. Май айында туганнар нинди генә җыр булмасын, яңа булмасын, мәхәббәт турында булмасын, барыбер теге нигезендә халык җырлары, халык җырыннан килә инде менә шушы җыр юлы. Безнең халык җырлары буенча, татар башкорт халык җырлары буенча уйлап карасаң, географияны өйрәнергә булыр иде. Кайда яшәсә дә безнең халык, безнең халык һәрвакыт таралып яшәгән, һәрвакыт кайдадыр бәхет эзләгән, кайдадыр иң авыр урыннарда, иң авыр төзелешләрдә, һәрвакыт алгы сызыкларда булган. Һәм җырлар иҗат иткән, җырлар җырлаган, җыр белән яшәгән, җыр белән эшләгән, җыр белән төзгән. Шуңа да менә алдагы җырыбыз безне алып кайтыр 30-нчы елларга. Магнитострой, Магнитогорский, ерак түгел. Бу безнең тарих, күп татар башкортлар шушы төзелештә катнашкан. Һәм бу җырны без инде 17-18 ел элек башкарган идек. Ничектер онытылып калды ул. Тагын алып кайтыйк әле бу җырны дусларым сәхнәләргә. Халык җыры Магнита. Иртән торып сулар сибен урманы гөлләренә, мәңге шинас гөлләр булып кердең күңелләремә, мәңге шинас гөлләр булып кердең күңелләремә. Магнита, магнита, магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Магнита, магнита, магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Йөрәк яна, йөрәк яна, күнәргә кала инде. Йөрәгемнең януары күнәргә кала инде. Йөрәгемнең януары күнәргә кала инде. Магнита, магнита, магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Магнита, магнита, магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Бейек таудан карап тордым магнитаның утыларын. Ай көтиме, яңа көтиме, күрешүнең утыларын. Ай көтиме, яңа көтиме, күрешүнең утыларын. Магнита, магнита, магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Магнита, магнита, магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Магнита, магнита, магнита илләрендә сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Сакланасың йөрәгемнең тирән җирләрендә. Сакланасың йөрәгемнең
tiren jirlerinde Молодцы. Kızlarım bu жернен siz yaxşı biləsiz. Mars Hafizov, Nail Şaymardanov. Мен gururlanıp aytam, men avul balası. Köpler mene qoşulurlar. Biz avul balası. Sağındım şişmeler suların Irini şıtken salıkanın Min avul balası sağındım İslerini yurta atının Min avul balası sağındım İslerini yurta atının Min avul balası, min avul balası Min avul balası, avul balası Min avul balası, min avul balası Min avul balası, avul balası Sağındım uşaklar yalqının Dünlerini şınlap alğanın Min avul balası sağındım Kızlarının suyudan yanğanın Min avul balası sağındım Kızlarının suyudan yanğanın Min avul balası, min avul balası Min avul balası, avul balası Min avul balası, min avul balası Min avul balası, avul balası Siz endi bilasiz dostlarım, bizning Boshqirdistonimizda Miyaka degan rayon bor. Shunda Ulukarkala degan bek mahbur avul. Yoqdoshlar bor ekan. Yolqinli qaynatsalar. Sağındım bunlar düşenim Hoş ister bir kütük kipikanim Min avul balası sağındım Papkadan anneyim kütükanim Min avul balası sağındım Papkadan anneyim kütükanim Sağındım kırlarının izlerin İğinler ülgürgen çağında Min avul balası faydanın Ünlüm avulun yanında Min avul balası faydanın Ünlüm avulun yanında Min avul balası, min avul balası Min avul balası, avul balası Min avul balası, min avul balası Min avul balası, avul balası Min avul balası faydanın Ünlüm avulun yanında Min avul balası faydanın Ünlüm avulun yanında Ünlüm avulun yanında Ünlüm avulun yanında Үпкән кышкан җилгә ашкан. Халык сүзе хак икән. Сөю сүзе татлы икән. Сөю төсе ак икән.
Тоттым дигәч очып китә, тоттым дигәч кача ул. Бер җиргә төшә егылып, бер күкләргә аша ул. Күңелеңә кереп сайрый, үксеп елый кайчакта. Бер карыйсың еракта ул, бер карыйсың кочакта. Күпме гашыйклар ярларын кысып кочмаган әле. Үпкән кочкан җилгә очкан, бер дә очмаган әле.
tünün hüleşi Ufuk dağdarga kunmaz Yürekler tünün sirleşi Oyakta uşıtınmaz Niye şulay bidi yolgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Niye şulay bidi yolgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Ayılgalar Hamanda sıltır sıltır Yüreğin indi yıhandın Başık saati şuldur Niye şulay bidi yılgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Niye şulay bidi yılgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Yolgalar tünün hüleşi Ufuk dağdarga kunmaz Yürekler tünün sirleşi Oyakta uşıtınmaz Niye şulay bidi yolgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Niye şulay bidi yolgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Niye şulay bidi yolgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Niye şulay bidi yolgalar Gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Tünün sirleşken Yürekler gündüzde akmay durmay Yeşil ulan sarı şeşekler Üsken bizinin suyu yoluna Şaulap otura selam birgenday Üzlermegen iken dalgana Ellen indi sirde yoksanman gel özün
Sihri sokmaklar Hükme nazılı Süzne işetken Parlap ötken Sihri sokmaklar Süyü yolu Sihri sokmaklar Sirle şul Tevgeme kadar Orap kaytsan Süyü yolanman Paydırsıman Tatlı hesaba Orap kaytsan Süyü yolanman Paydırsıman Tatlı hesaba İhtibар etsеңіз, достарым, бұл жырның исемен программаның исеме белән туры килгәненә игътибар иткәнсездер. Программаның исемен уйлаганда, нәкъ шушы җыр күңелгә керде. Татарстан егетләре Рәсим Җәләл шигыре, Ленур Зайнуллин дигән егет бар, көен язды, сөю юлы. Көчле сөю хисе, хәтта курчакларны да җанландыра ала, яраттыра ала. Сөю юлы әкияттәге кебек шулай матур булуына ышанасы килә. Достар, мен инде әйттем, бүген башкачарак концерт булыр дип. Бүген мин дә бераз башкачарактыр, бераз дип инде һәр ел сайын башкачарак инде. Һәр ел сайын вакыт бара, вакытны туктатып булмый. Минем дә яшь барган сайын, бераз акыл керәдер дип инде әйтәсе килә, бер кергән сайын керәдер инде ул бер дип ышанасы килә. Шуннан тәҗрибә, әлбәттә тәҗрибә арта. Шулай да күңел барыбер 18дә кебек. Залда утыручы абыйлар, апалар да шулай дип әйтер. Ничә яшь булса да, кешегә күңеле белән ул яшь булып кала. Күңел 18дә кебек һәм Һаман да шулай ук элекке кебек романтик мин дип әйтәсем килә. Шуңа да репертуар шундый, шуңа да яңа җырларда шулай ук мәхәббәт турында күбесе. Сез инде, дусларым, игътибар иткәнсездер, барыбер ниндидер аерма бардыр элекке елларга караганда, әлбәттә оркестр. Туганнар, берникадәр бәлки яңгыраш сәеррәк булып торадыр ул. Без өйрәндек, барыбыз да өйрәндек. Үзебез өйрәттек компьютерларга, аранжировкаларга, аранжировкалар чиста яңгыраялар, анда яңгылышлык булмый, анда компьютер ничек уйный, шулай уйный. Шулай да бөтен дөнья киңелгеләрендә күптән әйләнеп кайттылар җанлы оркестрга. Безгә дә әйләнеп кайтырга вакыттыр, дусларым. Чынлап 20 ел элек башланган вакытта, нәкъ менә шулай вокаль-инструменталь ансамбльләр белән башлаган идек. Һәрбер музыкант үзе уйный иде, компьютерлар ярдәм итеп тормый иде. Һәм әлбәттә, үзебез җырлауны Аллаһка шөкер, үзебез җырладык һәр вакыт. Чөнки безнең улы буын җырчыларыбыз бар, бөек җырчыларыбыз, алар безгә үрнәк булдылар. Әйтеп үттем мин, туганнар, әйттем, шушы урында әйтим, безнең чынлап та бәйрәм, һәрбер концертыбыз бәйрәм. Һәрбер концертыбыз ул инде юбилей бәйрәменә әверелә, чөнки безгә 20 яшь, 20 ел без сәхнәдә икән. Рәхмәт. Дусларым, 20 ел бер карасаң аз да түгел, икенче карасаң күп тә түгел инде. Шулай да аз да түгелдер. Ничектер артка әйләнеп карап була, ниндер нәтиҗәләр ясап була.
Нәтижелер дегеннән, әлбәттә 20 ел финал түгел, киресенчә, бәлки яңа ниндер этапның башы гына дип әйтер идем. 20 ел буена менә әзерләндек тә, менә хәзер ныклап эшли башлыйбыз дип тә әйтәсе килә. Кай вакыт. Без инде 20 еллыкка үзебезнең зур бүләгебезне инде алдык. Ул сез әлбәттә, ул сезнең шулай дәррәү концертларга килүегез. Мин еш кына үземә сорау бирәм, нинди еш кына журналистлар сорау бирәләр, нинди нәтиҗәсең менә, нинди нәтиҗә ясарга була сезнең 20 елга дип. Нәтиҗә бер инде дусларым, иң зур нәтиҗә, иң зур казаныш һәм халык яратуы. 20 ел буена менә шулай атладык шушы юлдан. Һәр вакыт сезнең елмаюлар белән, сезнең алгышлар белән, сезнең чәчәкләр белән, бүләкләр белән, сезнең безнең белән булуыгыз белән. Без бик бәхетле кешеләр. Рәхмәт бәхетле иткәнегез өчен безне, туганнар. Теге бүләк дигәннән кунак ашык кара каршы дигән сүз бар безнең халыкта. Бер кызык булсын әле, бездән дә шушы датага багышланган бер бүләк бирәсе килә. Уйлап тордык та 20 ел булгач, әйдә бал әйтәбез. 20нче рәт, 20нче урын бар бит инде монда. Кем игътибар итеп карагыз әле. 20нче рәт, 20нче урын кем утыра? Менә билетыгызга карагыз әле. Сез уйлап алмагансыздыр инде алганда. Менә игътибар белән генә, юри генә карагыз әле. Мөмкин булса басыгыз әле. Тикшереп карый әле, тикшереп карый, чынлап 20нче рәтен били. Туганнар бу чынлап 20нче рәт, 20нче урын. Сезне котлыйбыз. Сез бүген менә бездән кечкенә генә бүләк зурлап алыгыз инде. Җырлар безнең. Һәм менә истәлек кашлар булып калсын. Котлыйбыз сезне, алдагы җырда сезнең өчен, хөрмәтле тамашачым. Рәхмәт. Бәйрәм белән сезне. Менә бит әле дә шушы юбилейны залына алгансыз әле. Менә сез көлерсез инде. Беләсезме ни өчен юбилейны залына алгансыз әле дип әйтәм. Нефтяник алган булсагыз, нефтчеләр мәдәни сараенда 20нче рәт юк. Туганнар, әйдәгез алдагы җырны башка юбилей турында сөйләп тормыйбыз. Бу санны шуң белән оныттык. Бәлки мәхәббәт турындагы, чәчәкләр турындагы иң беренче җырларның берсе. Зөфәр Гайретдинова, Сания Ахмаджанова, Кура җиләк. Кура җиләк, хәтергә сөйләйм. Pişkendir deyip şakırdın ormanlarga, İkəv birgə kömeldek biz Urallı olanlarda. Yılla indi Urallar, jil ötdü aralarga, Yalgısın yerim adaşıp Urallı bulamay tuzu uçtukları uğraşıylar başlattın nina özü yola indi oralar jilüttü aralarga yalnızın yerim adaşı Urallı
Саған сулышым яшәгән җаным син мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең сиңа мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Син бер юлдан бергәләп атларга тиешбез Син адымнар ялгышмыйк агынмыйк юл тигез Сиңа мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Сиңа мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Мин синең йөрәк тибешең Мин синең йөрәк тибешең Син яши алмабыз бит мин синсез син минсез Син сузап тормышыбын төерсез өзөксөз Сиңа мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Сиңа мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Сиңа мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Сиңа мининде язмышың өлешең кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Кайларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешең Мин синең йөрәк тибешең Мин синең йөрәк тибешең Мәхәббәт ул бар да кебек, ул үзе юк та кебек. Кайчагында аптырыйсың,
барсы да юкка кебек. Мәхәббәт ул эреп бетә, яңа яуган кар кебек. Күз алдында юкка чыга, туман кебек, пар кебек. Ул бит бер тукталыш кына, бөек сөю юлында. Чын мәхәббәт килми калмый, тик ул Ходай кулында. Сөю, сөю, сөю бит ул төш белән өн арасы. Сөю, сөю, сөю бит ул көн белән төн арасы. Алдыбызда көн яктысы, алда төннең карасы. Шул сөю юлыннан безгә барасы да барасы.
sözlerge bulla Bar ol mehabet bar deyip Güzegimni üzmegiz Hallerimnin şunday şağı Berkin eşte birmegiz Yalgan sözlerge şanıp yalgan otla kirmegiz Ballar gibi gülürsüz Üzülüp yarlar suymegiz Aşıkmaz, aşkınmaz Halkalar yatsar işin Ağırlıklarda sınarız Şın yaradığının kışın Var ol mehabet var deyip Güzegimni üzmegiz Hallerimnin şunday şağı Berkin eşte birmegiz Yalgan sözlerge şanıp yalgan otla kirmegiz Dallar gibi gülürsüz Üzülüp yarlar suymegiz Göz yaşları kul bulsa da Tanışlık bulamaz Bəxti yana şəyirsə də Yazmışdan uzub bulamaz Var ol məxəbət var deyib Güzəlimni üzməgiz Həllərimnin şunday şağı Berkin əşdə girməgiz Yalgan sözlərgə şanıb Yalgan otla girməgiz Ballar gibi gülürsüz Üzülüp yarlar suymegiz Var ol mehabet var deyip Güzəlimni üzməgiz Həllərimnin şunday şağı Berkin əşdə girməgiz Yalgan sözlərgə şanıb Yalgan otla kirməgiz Ballar gibi gülürsüz Üzülüp yarlar suymegiz Ballar gibi gülürsüz Üzülüp yarlar suymegiz Üzülüp yarlar suymegiz Yer yüzünde minim bir gınan Köngülümde minim gülgünan Kıyışta yalamayıp qarallı Bergenen bəxtim illüzan Akan sulardan, ak boranlardan Seni izleyim, seni sağınan İşte senin yine illüzan Akan sulardan, ak boranlardan Seni izleyim, seni sağınan İşte senin yine illüzan Güne güllerden Yaprak yarıp şeşek atadı Bağında sayıran kuşlardan Senin için güne jırlıydı Akan sulardan, ak boranlardan Seni izlemin, seni sağınan İşte senin yine illüzan
kızlarda akan sulardan ak boranlardan seni özlemin seni sağınan iştesin meni illüzyon akan sulardan ak boranlardan seni özlemin seni sağınan iştesin meni illüzyon akan sulardan ak boranlardan seni özlemin seni sağınan iştesin meni illüzyon akan sulardan ak boranlardan seni özlemin seni sağınan iştesin meni illüzyon İşte sen yine illüzyon İşte sen yine illüzyon İşte sen yine İşte sen yine İştesin mi yine illüzyon deyip ölgürmedim aytırım rahmat eshitdingiz eshitganda bu qattiq sizg'irib qo'ydi qiz illüzyonlar tugildiringda bu deb ishonasi keladi hurmatli tug'anlar Oyrat Sulaymanov eshitdik brat молодец нормально evet motor mo'ng'ula sizg'irasan naq mo'ng'ula tug'anlar Oyrat Sulaymanov so'zlari muzikasi mana ko'pdan Oyratni ko'rgani yo'q jir yaxshi rahmat shu jiri uchun shu qadli chin muhabbat hislari bilan yozilgan jirdir endi bu so'zlari ham kuyida aniq rahmat shu jir uchun ham men ko'p rahmatlar eshitdim chunki 90-yillar o'rtasida jirlangan bu jirdan so'ng bek ko'p bolalarga oilalarda shu ismni qo'shdilar bek ko'p qizlarga ham endi ul qizlar o'sib jetib sahnalarga minuvchilar bor qadar rahmat aytib Oydar abay naq sening shu jirdan so'ng menga ism qo'shganlar deb ko'ngilli oldagi jir siz endi bilasiz biz ulan no chechaklardan bor chechaklar ulanlar og'açlar turida eng ko'p jirlagan jirlarning birisi mendir deb o'ylayman men borlab chiqsaga repertuarni qizlar turuna kelgan illüzyon turida jirladim Gulnozim turida jirladim shundan Oygo'zalam Oygo'zan deb jirladim qizlar ismlari bek ko'p tug'il shekilli mana chechaklar og'açlar ulanlar ul endi bizning repertuar onsa bizniki bir ramashkalar turida gana necha jir bor bizning shundan bir taqir nindi jir hozir ramashkalar turida eshitasiz keladi deb so'ragan edim Sibirda Qizil rozlar deb berib aytdi da men aytam Sibir endi aytam ақшаны юққа ғана төлемей дәулет деп ойлап қойдым сол уақытта онда айтмадым мен былай ойлап қана қойдым күлген көп болмасын конечно туғандар былай енді солай жаңылшықтар былай ромашкалар дегеннен біз бір ромашканы сойладық бүтін ромашкаларына бүгін жырлап өтіп болмас 20 ел элек башқарған жырларының бірісі Рамил Чорагулов шығыры Резван Хакимовке бойында әйтігізші ромашка бар Seninle deyip yarım ey çeşke dürüsün
yaratır deyip cevap veren min ağalar. Eytinde öyle yaram aşka, yaşlığım sizdirmey üterik. Mehabet barına şanam, yüreğimin başan ol giderdi. Yaratamam, yaratamayman, eytegişiram aşkalar. Aşkım asil, yaratır deyip cevap veren min ağalar. Aşkım asil, yaratır deyip cevap veren min ağalar. Eytmiyor hayalı aşka, ışanıp yürüden işaret. Ümidim tiksinde uyan, yürekte kaldırma gül yara. Yaratamam, yaratamayman, eytegişiram aşkalar. Aşkım asil, yaratır deyip cevap veren min ağalar. Yaratamam, yaratamayman, eytegişiram aşkalar. Aşkım asil, yaratır deyip cevap veren min ağalar. Aşkım asil, yaratır deyip cevap veren min ağalar. Aşkım asil, yaratır. Ramen Çoragul. Kızların çakırı zaten mümkün olsa. İki рамашканы çakırığa koştular. Шешініп өтмеген болса ярар дайын қылайын. Но былай да киінмеген әрине олар. Қызлар. Ну яра, мен өзім кірді беремін, ярай ма? Зор рахмет, зор рахмет. Мұнысы қызларға. Бүрік шықмасынар. Резира. Байтерякова. Гриша Байтеряков. Григорий Майстер. Резида. Рахмет исларым. Алдағы жер біздің репертуарда ендедір айырым бір орын алып тұра. Бүйік Радик Гареев, қашандыр оның авторына былай деп еткен еді. Роберт достым, сен енді бұл жеріне yazғаннан соң башқа бір ненде жер yazмасаң да өзіңді зор композитор деп атай аласың. Бұл жеріне ойланайық таған бір тапыр, жырлайық та ойланайық та таған бір жырлайық. Әйе қызғанша қаршы, бұл жеріне өзгертерге тура келе, нендер, есімдер, фамилиялар үстерге тура келе. Бұл тұрмыш давам ете. Тек шулай да бұл жеріне мен Башқұртстан саңғатына бүтін өмірлерін, бүтін энергиясын, талантын, ғұмырын қатты жәлләмей халыққа, Башқұртстан халқына бағышлаған шәхеслер турында әлбәттә бұл жер. Алар бұл жерға әлбәттә лайық. Әйдәгіз, шынатты сөйләп тұрмайық, үндәшмейше генә, тыныш қына бұл жерні тағын бір тапыр таңлайық. Вәлі Телембәтов, Роберт Темірбаев, Хәтер, Яра.
turmuşqa beribizde Мәңгелеккә килмәгән без Мәңге калыр саттырдың ник Иген сакта белмәгән без Күккә ашкан шул яндардан Йондызлардан нурдар тама Кыска гына гомердәрдән Мәңге һөнмәс йырдар балар Газиз халкым, һинең ягымыш Үдей ялган, үдей халкым Хөсәендәр мөбәррәктәр Фәйзи гаскәр фәтихтәрең Бәхтидәрең филүстәрең Илфаттарың ишмоллалар Безне ташлап китеп баргас Күнеп калды был дөньяга Taşlap gitip bargas Könüp kaldı bol dünyalar Aziz halkım hinin yadınış Üdey yalgın üdey halkım Büyük mısay gerinderin Danlı razik gereyderin Zahir ağa Ferida bay Nazar Necmi Atna baydar Hübbü taşlap gitip bargas Könüp kaldı bol dünyalar Könüller gel yurttan ağlar Könüp kaldı bol dünyalar Könüller gel yurttan ağlar Könüp kaldı bol dünyalar
Это картина Айдару от детского дома номер 1. Спасибо, Айдар. Спасибо, друзья мои. Большой привет. Спасибо, что пришли. Я вас очень люблю. Рахмат балқайларым. Туғандар әрбір концерт өзінше қадірде қала деп айтам. Оқиғалар барысында сөйлеп тұрып болмас. 20 ел ішінде нендегене концерттар болған, нендегене ұшырашулар, нендегене қызықлар, нендегене оқиғалар. Мына ол оқиғалар турында китап жазырға керек болар. Бұл менің бурычым. Қашандар жазарбыз, Алла берсе. Исәнлек болсын да, уақыт болсын. Уақыт болыр ол. Исәнлек болсын. Тілек бар. Ну бер қызық китап болачак ол, Алла берсе. Біраз заман шуны алып оқырсыз әлі ярыймы? Әлі жаза башламаған, уже алып оқырсыз деп айтады бұл. Туғандар, мына олдағы бір жырны жырлар алдынан қатырға түштіп Боймақ районы. Башқұртстанның бүтін районларында болдым, мен бик көп ауылдарында болдым. 58 районның барысында болдым. Боймақ районының енді ол өзіңіз білесіз, алда да Боймақлар бәлки бардыр. Олар әр уақыт әйділер. Башқұртстанда башқұрттар, татардар һәм Боймақтар яши деп әйділер алар. Мына шунан аңлағыз енді. Молодцы, ғұрур, шундай халық, һәм бик яхшы, бик ашық көңілден шундай тамашачы. Концерттан соң концертны ұйыштыручы бір абзый келді, ұйыштыручыларның бірсе, бір абзый келді, Айдар қостым, молодец, концертың бик ұшады, но бигрәк тә теге аю йөрәк турындагы җырың шәп булды деген була. Мен айтам, да, действительно шәп җыр ул. Димин дә үзем аңламыйм, нинди җыр турында сүз барасың әле. Ну, килештерәм инде, артист кеше бит нишәсең. Әйем айтам, ну, действительно шәп җыр, мен айтам, тырышып җырладым, үзем һаман уйлыйм, кайсы җыр булды соң әле бу. Ойлап карагыз, ну, чәчәкләр турында күп җырладым, анда үләннәр, агачлар турында, ну, аю турында, по-моему, минем җыр юк дип уйлыйм инде үзем. Туганнар, ул аю йөрәк дигәч, моны күргәнсездер, моны мин теге безнең концертлар мәхәббәт турындагы тема булгач, 14 февраль көнне башланды. Ну, нендер яңа бәйрәм уйлап таптык бит инде. День святого то ли Валентин. Шунда мына йөрәкне шулай ябышып куйган идем. Что день кардиолога, что ли, сегодня дип әйтте бер врач. Ну, бик ошап китте дә барысында калдырга булды мен бу йөрәкне. Җитмәсә алдагы җыр аю йөрәк турында түгел туганнар. Ул беләсез нәрсә булып чыккан икән. Ул теге ул йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк дигән җыр булган икән. Моны шулай хәтердә калды. Мөдәррис агалам Фуриф Катауллин, хәтергә төшерик дусларым. Аю йөрәк түгел, серле йөрәк. Үбән миннән башкаларга булмасын ул башы. Күзләрең белән бырыштан, кирпегеңнән үбән. Усал күзләр караганда, алар төшсез түбән. Йөрәгеңнән үбәрем, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Йөрәгеңнән үбәрем, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Яфракларың синең тотыклансын үбән. Бер качанда авыр сүзләр ишетмәсен миннән. Күзләреңнән, битләреңнән, маңгаеңнан үбән. Җыерчыклар алмасыннар минем бәйез белән. Йөрәгеңнән үбәргән, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Йөрәгеңнән үбәргән, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Миңа баккан күзләреңнән үбәм сине шашып. Үбән миннән башкаларга булмасын ул башы. Күзләрең белән бырыштан, кирпегеңнән үбән. Усал күзләр караганда, алар төшсез түбән. Йөрәгеңнән үбәргән, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Йөрәгеңнән үбәргән, күренми шул йөрәк. Аю йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк.
yürek sırlı yürek yaşayırın derek Yüreğinden öberim Görünmüş o yürek Ayıl yürek sırlı yürek yaşayırın derek Yaşayırım derek Ayıl yürek sırlı yürek Yaşayırım derek Ayıl yürek sırlı yürek Yaşayırım derek Туғандар, сіз орында кейізгіне мына бүтінлей оқымасаң, соңға соқмаған көп бұла, оқысаң енді, ұзаққа кейті. Шоңа да нендер туған күннер, нәрсе, тегі құтлаулар, кімгәдір сәлем әйтулер болса, оқып тұрмай мен, ғафу етегіз, яғырайма. Жер турында болса, кеңеш болса, мұна оларыны оқырға тырышырмын. Ойдар абай, менем сізге екі гіне сұрауым бар. Бірінсі нешек фигура сақлайсыз? Барап тұрам күннен күн еще шеберленесіз. Имеш, себебі неде? Күннен күн дегенде айтығы, бірінші күнні умпоғда оқатлы түгілі фигура ебет, екінші күнні лучшырақ, үшінші күнні еще да лучшырақ. Теге отын азағында нефтяниктен индирек болырым мекен мен. Келіп қарарсыздар, әрімен. Бүтінней фигура болырына верні. Бигірек ерадып, ұлаған Урман деген жерғыздың сөздерін қатырләмейсіз ме? Жалдағыз әлі, пожалуйста, құфадан, Эльвера, зор рахмет. Эльвера, бек қатырлап та өтмеймін қадыр, өзің білесің, мен де еш бары қадыр, Урман. Ey orman, orman, jaygi orman, kimler yavdan, gitken bu yoldan, yavdan qaytmay qalganlarni sağına ahırı orman, yavdan qaytmay Журман. Мы очень хотим услышать песню на русском языке. Огромное спасибо, ваши поклонники. Наши поклонники из электроники, из кинофильма электроника или от приключений электроники. Я прекрасно понимаю. Біздің партнерлары, біз магазин электроника. Да, ну вот в этой программе мы, честно говоря, русские песни не подготовили почему-то. Хотя это не совсем плюс, мне кажется. У нас же многонациональный зритель. Но сейчас что-нибудь придумаем, пока я думаю. Ойдар Туганом, пожалуйста, исполните песню для моего папы, инвалида Великой Отечественной войны, участника снятия блокады Ленинграда, Камалетдинова Ануарддинов Фархуддинович Адильган. Представляете? Участник Великой Отечественной войны, участник снятия блокады Ленинграда. Он в этом зале. Anwariddin abzey, mümkün olsa basığı zalır. Anwariddin abi, alkışlar pожалуйста. Mına televideniye kimni tushirga deydi.
Дүртел районы Исмаил ауылынан 17 яшьтә фронтка киткән Әнвәрдин абзый. Рәхмәт, Әнвәрдин абзый. Рәхмәт. Бу алкышлар сезнең өчен. Баш иябез сезнең алда. Баш иябез. Кичә иңнәрне салып куйгыз әле абзыйны, пожалуйста. Истәлек булсын безнең. Истәлек булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Утырыгыз, Әнвәрдин абзый, утырыгыз. Рәхмәт. Мына минем әтием дигәч, туганнар гафу итегез инде, теге үзенең әтисен сөйләр булгар дип, һәркемгә үз әтисе якын. Фронтовик мул, ученый мул, врач мул, начальник мул, эшче мул. Мына минем әтием гомер буе шофер булып эшләде. Кеше кем мына нинди профессия булып да эшләсә дә, кеше булып калырга тиеш беренче чиратта. Мына минем әтиемне чынлап та шундый зур йөрәкле һәм шундый батыр һәм эшчән кеше итеп беләм һәм беләсем килә озак еллар. Ни өчен сөйлим туганнар бу сүзләрне? Сез инде үзегез сөйләттердегез бүген. Башка кем булса сөйләмәс идем, бүген сөйләттердегез. Чөнки бүген минем әтиемнең туган көне 16 февраль. Рәхмәт туганнар. Шушы котлаулар булып барып җитсен әле Олы Каркәле авылына, Миякә районы Олы Каркәле авылына. Туганнар Мына беренче генә язып калды. Айдар наш Муратик любит песенку «Син, если можно, спойте, пожалуйста, Семен Насыровых». 10 ряд, 5 место. Беләсезме, туганнар, бу җырны Ерак Америка Кушма Штатларында бик яраттылар. Эй, минем анда Даяна дигән дус, Даяна буем бар, әйбәт, Имам Хатип Сан-Франциско шәһәренең ул гөл күрсәтә, менә шулай дип, син дип җырлыйсың дигән була миңа әйтә. Шундый матур итеп күрсәтә ул, миннән дә матуррак итеп күрсәтә. Даяна бу. Ни өчен әйтәм бу сүзләрне, дусларым? Мин бу син Сан-Францискога да барып җырладым. Ә менә бүген махсус шушы программаны күрер өчен, махсус менә котлар өчен, шушы 20 еллык юбилейдә тамашачылар арасында булыр өчен Ерак океан артыннан 31 сәгать очтык дип әйтәләр. Ерак океан артыннан килгән безнең тамашачыларыбыз да бар. Залда, әгәр дә мөмкин булса, хөрмәтле Рукая апа һәм аның кызы Әдилә, туганкаем. Чын йөрәктән булмаса ничек океан артыннан кеше килә инде монда концертка. Менә күрше теге Айски урамыннан да керми ул, кирәк-кирәсе килмәсә. Рәхмәт сезгә. Рукая апа, мин сезне бик яратам. Әдилә, Рукая апа. Даяна белән кайткач, син дип әйтербез. Шайтып. Бик күп сәламнар. Рәхмәт бу. Һәм соңгысы. Айдар йырлаган яктарыгызда әйт авылым йырын башкаргагыз дине тиелгән. Төрле районнардан йыелган беренче балалар йорты балалары. Эй балакайларым, рәхәтләнеп, әйдәгез әйтләр. Моңдар кайтмауга беренче интернат мәктәп балалары хөрмәтенә. Авылы кисе тахмалардан ягыла ятмаңдар. Миндәй моңга әллә инде телеп калган гармундар. Әйт авылым, кайда моң кайда моң әйт урам. Ава гыйлы һәм гармунлы яшьлегемдә калган. Әйт авылым, кайда моң кайда моң әйт урам. Ава гыйлы һәм гармунлы яшьлегемдә калган. Ава гыйлы һәм гармунлы яшьлегемдә калган. Ава гыйлы һәм гармунлы яшьлегемдә калган. Яшьлегемдә калган. Рәхмәт балакайларым. Рәхмәт. Бу җырларны белүегезгә рәхмәт. Һәм соңгы 2 язу. Хорошо. Рәхәт әйхәр сүзләр белән чыгара башладылар сораулар. Беләләр сүзләрне онтырга мөмкин дип. Бик удобно, кстати. Казанда да бер сораганнар, "Кайбы тормыш" дигән җырны җырлагыз әле, сүзләре артта дип язылган. Артын әйләндерәсең дә, җырлыйсың. Шуны ишеткәнсездер инде. Исполните, пожалуйста, для Альбины 831 место. Она беременна, дигән. Ей на днях уже рожать. Очень хочет услышать песню. Училась с вами в транспортной технике. Спасибо. Ой, Альбина. Хорошо, со мной училась, а все еще...
Aytdim da koydum endi. Kim nechik anglayın mana. Bu dünyada barşabızda biz adam ballaları Gasırlar aşağı körəbiz Qan soğuş yaralarını Allah'ın merhameti zor Qaytığı biz tigana Günahlardan yarlıqa dip Takdir eydik inşallah La ilahe illallah Muhammedur Resulullah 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 Barsa yaxşı bolsun Albina Barsa yaxşı bolur La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Hem соңғысы. Аллаға шүкір. Туғандар бошқа, заявкалар не принимается. Концерт бара, ұмытып кеттік бит біз концерттан шығып. Ойдар абай, яратуымның шеге жоқ, түшлерімді көріп, саташым құдайым Алла қайын. Келсен меңе жерін башқа орғызына. Шанам, рахмет. Ну, олдан уже рахмет етіп қойылған. Келсен меңе. Қышлар салқын дейме, шол жер дайындау. Kışlar salkın dime, ilsin mine Sağındanda birge şaklarına Cevapının bilen Eretirmin şeşilerime Konuğan aklarına Cevapının bilen eretirmin Çeşlerine, konuğana karına Cıvıdanam, bilen ereteremen Çeşlerine, konuğana karına Çeşlerine, konuğana karına Kışlar salgın deme, gelsin mine Что мне делать с этой записки, я даже сам не знаю. Что же спеть? Давайте вспомним яблоневый вечер. Яблоневый вечер, звездами рассвечен, Из краев далеких вновь пришла весна. Снова за окошком слышится гармошка, И душа моя надеждою полна. Снова за окошком слышится гармошка, И душа моя надеждою полна. Нелегко порою было нам с тобою, Но о зимних вьюгах лучше позабыть. Мы еще не спели все, о чем хотели, Мы с тобой еще не начинали жить. Мы еще не спели все, о чем хотели, Мы с тобой еще не начинали жить. Осыпает ветер розовые ветви, Вот уже рассвета наступает час. Звезды догорают, годы пролетают, Только верь, весна придет еще не раз. Звезды догорают, годы пролетают, Только верь, весна придет еще не раз. Только верь, весна придет еще не раз. Алла берсе. Зур рахмат, тағын бір тапқыр, зур рахмат. Язулар бітті, шынан көйлен. Марат.
Алсу алмалар сибелгән, сез барасы юлларга. Сезнең сөю юлларыгыз сузылсын күп елларга. Юлыгыздагы алманы җыеп алыгыз инде. Яратудан башыгызны җуеп калыгыз инде. Кәрзин тулы сөюегез, кәрзин тулы алмагыз, алма төсле кызлар битсез, мәхәббәтсез калмагыз. Яздырмасын сезне Худай алдагы юлыгыздан, тайпылмагыз мәхәббәтле алмалы юлыгыздан. Ütkərmiysən bir kimni də şarkısallarda uzaq Məxəbət aşqışlarım yaradırmın əlidir Başa bulsaq da özümə varadırmın bari bir Məxəbət aşqışlarım yaradırmın əlidir Başa bulsaq da özümə varadırmın bari bir Aşırının caylatına İrkə jillər olub isib Xoş olub sayratına Məxəbət aşqışlarım yaradırmın əlidir Başam bulsaq da özümə varadırmın baridir Məxəbət aşqışlarım yaradırmın əlidir Başam bulsaq da özümə varadırmın baridir
yürüvünü Sizni de alırsan ali Yarattan deyivünü Merhabat aşkışların Yaratırmın alidir Başam bulsa da özüme Yaratırmın baridir Merhabat aşkışların Yaratırmın alidir Başam bulsa da özüme Yaratırmın baridir Parvaz davay Kışların yaratırmın alidir Başam bulsa da özüme yaratırmın baridir Merhamet kışların yaratırmın alidir Başam bulsa da özüme yaratırmın baridir Başam bulsa da özüme yaratırmın baridir Başam bulsa da özüme yaratırmın baridir Туғандар, алдағы жыр, әлбәттә сіздің сұраулар бойынша. Мына уникаль бір жыр болды бұл 20 ел ішінде. Чөнки бұл жырны жырласаң тағын шуны жырлады дейлер, жырламасаң нишләптер тегене жырламады дейлер. Бұл жырны кімдір шуға үліп ярата, кімдердір мұны жырмыны бұл деп әйті. Шуңа да ұзақ яшайдыр енді бұл жыр. Шуңа да искірмейдір бұл жыр деп аптырап қоям. Һәм тағын бір тапқыр жырларға болдым. Гүлнар Рашитова, Урал Рашитов, әлбәттә Қызыл Розалар. Қызыл Розалар. Gülün kuş isli Kızıl rozalar Yarattan deyip ekmesen de bilem Suyu bilgeler bit ağlar Suyu bilgeler bit ağlar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Suyu güllerin Kızıl rozalar Kızıl rozalar Gönüllerinin kaynar hisleri Pek uzakta gitsin mehabetin Soğumasınlar bəxet gülleri Soğumasınlar bəxet gülleri Kimlergine sizce soğlanmay Suyu gülü bəxet gülü Kızıl rozalar Fikirlerin şenişkillerine saklay Suzulmasın üçün yapılar Suzulmasın üçün yapılar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Suyu gülleri Kızıl rozalar Kızıl rozalar Gönüllerinin kaynar hisleri Pek uzakta gitsin mehabetin Soğumasınlar bəxet güllerin Soğumasınlar bəxet güllerin Benim de sizin yanına düşası kele. Benim de televizorga düşası kele. Kızıl rozalar Suyu güllerin Kızıl rozalar Kızıl rozalar
Uşlar ekan mehmonda. Rahmat do'stlarim. Rahmat, молодцы. O'g'ishlar sizga. Kızıl rozalar, süyügüllerin. Kızıl rozalar, kızıl rozalar. Güllerinin oynar hislerin. İki vakta gitsin mehabetin. Soğumasınlar vakit güllerin. Soğumasınlar vakit güllerin. Soğumasınlar vakit güllerin. Soğumasınlar vakit güllerin. Selam tuğanlar. Vay ko'ngilli sizning bilan. Allaqachon tushlik yaqinda. Торговый центр, помню. Поздравления, приветствую. Всем привет. Викуп салям. Рахмат, молодцы. Зур рахмат. Мына шулай безнең уфалылар, мыналар инде. Рахмат туганнар. Рахмат. Һәм алдагы җырның авторы мына фан клубны күрәсез. Рахмат балакайлар, рахмат дусларым. Ил буенча шундый клуб барлыкка килде. Төрле шәһәрләрдә килеп чыгалар алар. Казаннарда, Ижауларда, Мәскәүләрдә. Стәрле тамакларда, мына бүген Уфада, бүген ни өчендер әзрәкләр алалар. Шулай да сәлам барысына да безне, әгәр дә шу дусларымны берләштергән икән җыр безгә булган мөнәсәбәт. Мин шуның белән бәхетлемен дә, шатмын да, берүк теге мине югалтсагыз да качандыр, мине ташласагыз да бер-берегезне ташламагыз дип әйтәм мин аларга. Моны алдагы җыр фан клуб эчендә туган җыр дип әйтер идем. Аларның тәкъдиме буенча Ләйсән Кашфи шигыре һәм фан клубта йөрүче Ижевскида яшәүче рус егете Александр Агафонов көен язды. Һәм бу җыр сөю теле дип атала. Ләйсән Кашфи, Александр Агафонов, сөю теле. Нинди кыйтгаларда яшәсәк тә, сөйләшсәк тә нинди телләрдә, сөю телен белә кош кайларда, яратам дип дәшә гөлләрдә. Yüreklerden yüreklerge ukta yütte, seni Leyla nini Mecnun ite. I love you, я тебя люблю, мин сeni yaratam. Диңгез аръягыннан эндәшәсе, кайта башлар килә тауларда.
Leysan Kaspi. Rahmat Leysan. See you television. Rahmat. Min sizni yaratam. Min sizni yaratam. Я вас люблю. I love you. Конечно, да. Jırımız jırılanıp bitmegen, eşesiz sularda gitmegen, sağışlar sargayıp jitmegen, yaşarga vakıtta bitmegen, yaşarga dip kelgen biz jirga, mümkinlik berilgen her kimga, biyigiz oynagız gülügiz, bu jirga mengide kiligiz. Yaşarga dip kelgen biz jirga, mümkinlik berilgen her kimga, biyigiz oynagız gülügiz, bu jirga mengide kiligiz. Baylıkka vakılan gitmesin, namusqa qarab düşmesin, yüreğin yanılan sünmesin, dostların şitletip ötmesin. Yaşarga dip kelgen biz jirga, mümkinlik berilgen her kimga, biyigiz oynagız gülügiz, bu jirga mengige kiligiz. Manzarga hasretke vakit tar, her kimning yaratgan yari bar, bizning bit tamirlar qurmagan, ijodiy ruhi sinmagan. Yaşarga dip kelgen biz jirga, mümkinlik berilgen her kimga, biyigiz oynagız gülügiz, bu jirga mengige kiligiz. Yaşarga dip kelgen biz jirga, mümkinlik berilgen her kimga, biyigiz oynagız gülügiz, bu jirga mengige kiligiz. Yaşarga dip kelgen biz jirga, mümkinlik berilgen her kimga, biyigiz oynagız gülügiz, bu jirga mengige kiligiz. Biyigiz oynagız gülügiz, bu jirga mengige kiligiz, bu jirga mengige kiligiz. Rahmat oğanlar, Aydar studiyası qarşınдағы Salyut balalar kollektivi жетекшілері Эльвира Романова, Лейсан Рахимова, Азат Фаттахов. Рахмат достарым. Рахмат балақайларым. Ата-аналарға рахмат. Спасибо родителям. Вы молодцы. Услашабыз, балаларырақ услашабыз. Tutar idi, yügenledi, cilde yılgır
Taşıyıp yol aldı İlçep matur jırlarına Bizge hazır yegirine Düşsek əli jigerli Ömürler olmalı Jırının çətten çətlerin Jırlıysalar var əli Yaşisiler var əli Yegirmi yaş şın yeredinin Batır şağı şəp şağı Bizde yaş biz şəpten şəp Canlı jırmın uşağı Bizge hazır yegirmi Düşsek əli jigerli Ömürler oldalı Jırmın şəpten şəplerin Jırlıysalar var əli Yaşisiler var əli Bizge hazır yegirine Düşsek əli jigerli Ömürler olmalı Canımın şəpten şəplerin Jırlıysalar var əli Yaşisiler var əli Leysen, Larisa, Elvira, Rinat, Лёня. Bizning jırlar sizning yanda Beyramlarda tağında Uçraşırda yazıp dursun Bağın bağın bağında Bizge hazır yegirine Düşsek əli jigerli Ömürler oldalı Jırının şəpten şəplerin Jırlıysalar var əli Yaşisiler var əli Bizge hazır yegirine Düşsek əli jigerli Ömürler oldalı Jırının şəpten şəplerin Jırlıysalar var əli Yaşisiler var əli Bizge hazır yegirine Düşsek əli jigerli Ömürler oldalı Jırının şəpten şəplerin Jırlıysalar var əli Yaşisiler var əli Jırının şəpten şəplerin Jırlıysalar var əli Yaşisiler var əli Yaşisiler var əli Сукма инструментларда, барабанларда Альберт Нурисламов, город Уфа, Альберт. Бас-гитара Роберт Шайдуллин, Уфа, бас-гитара Роберт. Неше еллар инде алышыргысыз музыкаль жетекчибиз Башкортстан Республикасынын атказанган мәдәният шөһрәте Фанил Арслангулы. Гитара. Неше еллар инде шушы егетебез безнең сәхнәбездә Рамил Агишев, Уфа, гитара Рамил, Уфа, Агишев. Неше еллар инде дусларым, таныш булыгыз Башкортстан егете, Урал бүркете, Башкорт егете Фарваз келди, голос дип таныштырам. Человек оркестр Фарваз. Рахмат, Фарваз.
Біздің татар башқұрт мұңларын скрипка қыллары тағында мұңландырып жібәрә деп әйтсәм дұрыс болар. Һәм дұрыс болар әгәр дә бүген безнең сәхнәбездә Башкортстан Республикасының иң талантлы скрипкада уйнаучыларның берсе Марат Садриев дип әйтсәм. Марат Садриев, Уфа, скрипка, Марат. Безнең җырчы егетебез җырлап кына түгел, миңа сүзләрен онытканда да ярдәм итеп тора. Рәхмәт аңа. Бэк-вокал Руслан Каримов, Уфа. Руслан. Ничә еллар инде безнең солистка кызыбыз. Үзе җырлар иҗат итүче, үзе шул җырларны башкаручы музыкант кызыбыз. Гөлнара Хасанова, Гөлнара. Уфа, Стәрлетамак, Уфа. Тауыш режиссеры, sizin арагызда бик зур эш башкаручы егетебез, чынлап та, гаять зур эш башкаручы Уфа егете Руслан шулай ук. Руслан Исмагыйлов. Рәхмәт, Руслан. Яктыртучы егетебез Ренат Ахмедзянов. Илдар, Илшат дусларым, сезгә рәхмәт. Башкаручы директорыбыз Венер Ханифович Исмагилов. Кушларенко. Пресс-атташе Алия Сафагалиева. Студиябезнең директоры Павел Александрович Волоникин. Бульвар Славы, Уфа. Шушы сәхнәнең бизәлеше өчен, утлар өчен чын күңелдән Фархат студиясына һәм аның коллективына рәхмәт. Рәхмәт, Фархат. Концерт программасында Татарстанның халык шагыйре Башкортстан егете Роберт Миңнуллинның шигырьләре яңгырады. Программаның режиссеры, биюләрен сәхнәгә куючы, заслуженный деятель искусства Российской Федерации Валерий Архипов, город Москва. Рәхмәт туганнар, рәхмәт якташлар. Булганыгыз өчен рәхмәт, безгә булган шундый мөнәсәбәт өчен рәхмәт, үз иткәнегез өчен, ташламаганыгыз өчен, авылдашларыма рәхмәт. Аңладым, рәхмәт. Бирүк рәхмәт сезгә, чын күңелдән. Чәчәкләргә күмгәнегез өчен рәхмәт. Балаларыгыз өчен рәхмәт, абыйлар, апалар рәхмәт, фронтовиклар рәхмәт, врачлар рәхмәт, кунаклар рәхмәт. Бирүк исән сау булып, гомерләребез булып, безнең даими спонсорларыбызга рәхмәт. Алмаз холдингын аерым әйтәм. Рәхмәт дусларыма, егетләр, кызлар. Исән сау булып, гомерләребез булып, очрашырга язсын. Киләсе очрашкандарга тикен дуслар. До новых встреч, дорогие земляки. Онытмагыз, без сезне яратабыз. Пока, якташлар, пока.